Rabbi şrah li sadri ve yessir li amri ve hlul uqdatan min lisani yefkahu kavli. Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ субхана ва таалагә хәмд сәнә мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Рамазан аеның беренче җомгасы мөбарәк булсын. Госелләнеп, тәһарәтләнеп, Аллаһның рәхмәтенә ирешим. Өстемдәге булган бурычымны, фарызымны үтим. Фас'ау иля зикрилләһи, Аллаһның зикренә ашыгыгыз, котылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, госелләнеп, тәһарәтләнеп, хушбуйлар сөртеп, бөтен дөнья эшләрен калдырып торып, шушы мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын Рамазан аеның беренче җомгасы. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта, рузасызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Тәгалә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә ла тaqнату мин рахматиллаһ, беркайчан да Аллаһның рәхмәтеннән өмет өзмәгез диде. Инналлаһа ягъфиру дзунуба джамига, Аллаһ Тәгалә күп булса да гөнаһларны гафу итүче. Нигә әйттем бу сүзне? Чөнки моннан 50-60 ел элек инде дин бетте генә, бетте дин, инде мәчетләр бетте дигән вакытта менә шушы аятларны искә төшерүче безнең галимнәребез, остазларыбыз, әйе, безнең әбиләребез, бабайларыбыз, беркайчан да Аллаһның рәхмәтеннән өмет өзмәгез. Әйе, Аллаһның рәхмәте киң. Хаклык килде, ялган качты дигән аяткә муафиқ менә әлхәмдүлилләһ ислам килде. Ва кул җаал хакку ва захакал батил, иннал батила кана захука. Көннән көн Рамазан аенда ураза тотучы кешеләрнең саннары, көннән көн намазга басучы, изгелекләр эшләүче, мәчет белән мәчетнең ишеген кайсы яктан ачыганын белүче кешеләрнең саннары артып бара. Әле бүген төнлә белән мин үземнең оныкларым белән гомрәдән кайттым. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, Аллаһ насыйп итте Рамазан аенда гомрә кылырга, Мәккә Мөкәррәмәдә, Мәдинә Мөнәввәрәдә булып, әйе, башта килгәч төндә әле Рамазан кермәгән иде, соңыннан Рамазан кергәч тагы бер кат гомрә кылырга насыйп булды. Әле Рамазанның беренче атнасында Мәсҗидел Харамда аяк басырга урын юк. Әле хаҗ башланмаган. Рамазан аеның актык 10 көне түгел. Әйе, аның шушы килгән кешеләрнең арасында бик артык, бик каты бай кешеләр дә юктыр. Әмма ләкин төнлә белән шушы ахшамнан алып, ифтардан алып, иртәнге намазга кадәр мәчет тулган. Хәзер рөхсәт бирәләр, ихрам кисәң генә тавафка кертәләр. Элек ничек тә кертәләр иде. Ә хәзер бик дөрес эшләгәннәр. Ихрам кидең икән, шунда тавафка кертәләр. Ихрам кимәсәң, икенче этажларда, башка җирләрдә йөрисең. Субханаллаһ, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, дин белән, ислам белән кызыксынучы кешеләрнең саннары артып бара. Мәчетләргә килүче кешеләребезнең саннары артып бара. Рамазан аенда ураза тоту попробую дип, тотып карыйм әле дигән кешеләрнең саннары артып бара. Әйе, шулар тарвих намазларын сәгать ярым басып торалар хатим, хатимнәрдә. Үзебезнең мәчеттә, башка мәчетләрдә, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, шундый зур бер нигъмәт. Инде күз тимәсен. Аллаһ субхана ва тааля шушы зур байлыкны, иман байлыгын, иминлек байлыгын, иминлек дигән сүз бу мир и спокойствие. Менә шушы иминлек, тынычлык байлыгын Аллаһ Тәгалә алмасын, Рамазан аенда кылган догаларыбыз иншалла кабул була. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримендә ва иза сәәләкә гыйбади ганни фа инни кариб. Коръән Кәримендә Аллаһ субхана ва тааля Рамазан хакында сөйли. Башка кавемнәргә фарыз булган шикелле, башка кавемнәргә, исламга хәтлек башка кавемнәргә фарыз булган шикелле, сезгә Рамазан аенда ураза тотуны фарыз иттем, ди Аллаһ субхана ва тааля әйтә. Кемдә кем авыру булса яки сәфәрдә булса, авыру булса яки сәфәрдә булса, Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә. Менә мин сәфәрдән кайттым, төрле вакыйгалар булды. Кем ураза тота, кем ураза тотмый. Бер кеше ике самолет белән очырга туры килде бер кешегә. Юк, мин ураза тотам. Ураза тотам, мин калдырмыйм уразамны диде дә, икенче самолетта очкан вакытта башы әйләнеп, давлениеләр күтәрелеп, стюардессалар аңар уколлар ясап, сулар авызына салдылар. Аллаһның бүләген кабул итәргә кирәк кайбер вакытны. Аллаһ Тәгалә белмичә генә әйтми. Әгәр дә сезгә бер зур бер президент, әллә нинди зур бер хуҗа, менә минем бүләгем, прими мой подарок дип, әгәр дә бирсә, юк, кирәкми, мин кабул итмим дип әйтмибез бит. Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирә. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллекне тели, авырлыкны теләми. Желает облегчения, а не трудности. Кайбер вакытны үзебез җиңел генә әйберне авырайтабыз. Җиңел генә әйбер, аны эшләргә дә куярга. Юк, ничек алай микән, болай микән, тегеләй әйтсәм ничек булыр икән, болай әйтсәм, брат, расскажи, я сейчас позвоню этому шейху, этому. Дүрт-биш шейхтан сорый да, үзенчә эшли. Авыр итеп эшли. Яссиру ва ла тугассиру. Бәшширу ва ла тунаффиру ва куну ибадаллахи ихванан диде пәйгамбәрбез. Яссиру ва ла тугассиру. Җиңеләйтегез, авырайтмагыз. Облегчайте, не осложняйте. Бәшширу ва ла тунаффиру. Радуйте людей, не огорчайте. Кешене сөендерегез, ачык йөзле булыгыз, матур сүзләр сөйләгез, елмаегыз кешенең йөзләренә. Чытык йөз белән каршы алмагыз. Аллаһ Тәгалә безнең динебезне җиңел итеп яратты. Динебез бик җиңел. Мосафир икән син уразаны тотмыйсың, кайтарып тотасың. Әгәр дә инде син анда 60-70 километр гына барасың икән, хәтта мосафир масафасын чыксаң да, кире кайтасың икән, тотма. Әмма ләкин озаграк икешәр, өчәр самолетта очып, андагы давлениеләр, обезвоживаниеләр булып, үзеңә зарар китерәсең икән, тагы авырту белән тагы 5 көн ятасың әле ураза тотмыйча. Нигә мин моны сөйлим? Чөнки динебезнең җиңеллеген әйтәсем килә, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Менә шушы ураза җитте. Рамазан ае җитте. Аллаһның зур бер бүләк ае килеп җитте. Шу инде бер атна үтте дә китте. Субханаллаһ. Ничек тотырмын икән, ничек булыр икән, көннәр бик озын. Әйе, ашказаным да авыртып тора, тегеләй болай дип борчылган вакытта, субханаллаһ, бер атна үтте дә китте. Врач әйтә, тебе нельзя вот это, менә тегеләй болай ди. Тукта әле, алай да тотып карыйм әле дисең дә. Аннан соң бер айдан соң врач әйтә, что случилось, какие лекарства, какие таблетки пили ди. Да не пили ничего. Ихлас белән, иман белән, әйе, артык тутырмыйча, сабыр итеп, ураза тоттык, ашадык, сәхәр ашадык, җәмәгать белән булдык, ифтар иттек, тәрвих укыдык та, безнең тәнебез генә түгел, җаныбыз ял итте. Җаныбыз ял итте икән, җаныбыз ял, ял итсә, күңелебез тыныч булса, башка бөтен агъзалар да тыныч була. Чөнки врачлар әйтүе буенча, все болезни от нерв. Ә менә Рамазан аенда ул һуа шәһру сабр иде дип пәйгамбәребез. Сабырлык ае. Сиңа кемдер сүксә сине, сиңа начар сүз әйтсә, сиңа ниндидер гайбәт яки бохтан әйтсә, син беләсең, 100%, 1000% ты прав. Этот человек, который говорит, он не прав. Но син не включаешься в полемику, аның белән нәрсә дисең? Инни саим, валлахи инни саим. Гафу ит, мин ураза. Я тебе потом әйтермен дигән шикелле. Менә ай үтсен, мин сиңа әйтермен дигән шикелле. Ай үтә әйтмисең син аны, чөнки син почувствуешь менә шушы гафу итүне, эндәшмичә калуны, сабыр итүнең ләззәтен, аның кадерен аңлыйсың. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы үзенең бер хәдисендә: "Я әйюһән-нас кад адаллакум шаһрун азимун мубарак, шаһрун фихи ләйләтун хайру мин әлфи шаһр." Менә шушы Рамазан ае үзенең күләгәсен сезгә салды. Бу Шагбан аеның актык көнендә әйтелгән хәдис. Рамазан ае үзенең күләгәсен сезгә салды. Шушы ай, шушы айда бер кичә бар, бер төн бар. Шушы төндә бәндә гыйбадәт кылса, 83 ел гыйбадәт кылган шикелле әҗерле саваплы булыр. 83 года, как будто ты отстоял на молитве. Әгәр дә Кадер кичәсендә, Ләйләтул Кадрда Аллаһ Тәгаләдән сорап, сәҗдәдә, гыйбадәттә, догада булсаң. Менә бу таваф кылган вакытта гомрәдә, хаҗда булган кешеләрегез бардыр. Таваф кылган вакытта кайбер кешеләр группа артасында артында 20ләшәп, анда 50ләп кеше кычкырып әйтә, бунысы Раббана атина, тегеләр Раббана атина, Раббана ла тузигъ кулубана, Раббана ла тузигъ кулубана. Бик яхшы. И Раббым бир, и Раббым сакла. Ләкин башка хаҗиларны борчырга кирәкми. Әч, эчеңнән генә әйт. Китабыңнан укы. Аллаһ Тәгаләгә кычкырырга кирәкми, ул болай да ишетә. Ә кайбер кеше уйлый, күбрәк кычкырсаң, ул мине ишетер шикелле. Хәтта татар телендә белмәсәң, рус телендә әйт. Рус телендә белмәсәң, үзбәк телендә әйт. Әйт, нинди сиңа күңелеңә якын. Аллаһ Тәгаләгә безнең менә шушы кычкыруыбыз кирәкми. Аллаһ Тәгаләгә күңелебезнең ихласы кирәк. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, шушы Кадер кичәсендә бәндә әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән сораса, аның догасы кабул булса, иртәнге намазга кадәр, таң беленгәнчегә кадәр шушы мәчеттәме, өендәме, гыйбадәттәме, сәҗдәдәме булса, әйе, 83 ел гыйбадәт кылган шикелле әҗерле саваплы булыр. Гөнаһлары ярлыканыр. Ман кама ләйләтел кадри иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин замбих. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өч урын әйтә. Шуның берсе, кем дә кем Кадер кичәсендә ихтисаб дигән сүз, бөтен фарызларын үтәп, уразаларын тотып, әйе, тиешле сәдакаларын биреп, күңелен нечкәртеп, әгәр дә ураза тотса, әйе, яңа анадан туган бала шикелле, как новорожденный ребенок без грехов. Субханаллах. Бер кеше янына да җиргә кирәкми. Хәзрәт, менә мин сәдака бирәм, минем өчен дога кыл әле, Аллаһ гөнаһларымны гафу итсен әле дип сорарга кирәкми. Без христианнар түгел, отпусти грехи дип әйтергә. Аллаһ Тәгаләдән сорый торган урыннары бар, вакытлары бар. Менә урыны аның мәчет, әгәр дә мәчет бик ерак булмаса, ә урыны, вакыты аның шушы Рамазан Кадер кичәсе. Җәгалаллаһу сиямаху фаризатан ва кыяму ләйләти татаввуган. Әйе, Аллаһ Тәгалә сәламәт кешегә Рамазан аенда ураза тотуны фарыз итте, обязательно итте. Ва кыяму ләйләти татаввуган. Төнге намазлар, тарвих намазлары, кыям намазлары, алар нинди? Алар желательный. Кайбер кеше әйтә обязательный. Юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер көнне чыккан тарвихка, икенче көнне чыккан, өченче көнне чыкмаган. Сахабалар көтеп торалар пәйгамбәребезнең чыкканын. Пәйгамбәребез чыкмый. Соңыннан дүртенче көнгә, я Расулуллаһ, нигә чыкмадың дигәч, әгәр дә өченче тапкыр чыккан булсам, ул фарыз булып калыр иде. Аллаһ Тәгалә безнең күңелебезне белүче, хәлебезне белүче, нинди генә без ураза да җиңел дисәк тә, ураза да җиңел дисәк тә, барыбер давление, барыбер ашказаннар, сахар, башка нәрсәләре, шуның өчен тарвих намазларына бара алмадың икән, өеңдә укы. Барсаң, әҗер савабы фарыз намазны укыган шикелле була. Ман тақарраба фихи би хислати минәл хайри кана каман адда фаризатан фима сиваху. Кем дә кем нәфил намазларын, кыям намазларын, таравих намазларын укыды икән Рамазан аенда, фарыз намазлы укыган шикелле Аллаһ Тәгалә яза Рамазан аенда. Ва ман адда фаризатан кана каман адда сабгина фаризатан фима сиваху. Кем дә кем әгәр дә фарыз намазларын укыды, 70 фарызны укыган шикелле. Карагыз, нинди прибыль, нинди дивидендлар, җәмәгать. Банкирлар, акчаны санаган кешеләр беләләр. Әйе, нинди дивидендлар? 13% гына түгел. Аллаһ Тәгалә күпме безне арттыра. Субханаллаһ. Ә бөтен нәрсә кала бит. Менә үлделәр. Депутатлар да үлде, байлар да үлде, әллә нинди зур-зур миллиардерлар да хәерче булып калды. Ә без, әлхәмдүлилләһ, миллиардларыбыз булмаса да, депутат булмасак та, безнең иманыбыз бар, ихласыбыз бар, намазыбыз бар, рузабыз бар, тарихыбыз бар. Иң бай кеше без. Аллаһ каршында иң бай кеше без. Әлхәмдүлилләһ, дөньядан үткәч, яхталар да китми, маллар да китми. Дөньядан үткәч, менә бу кылган изгелегебез безнең белән бара торган була. Бигрәк тә Рамазан аенда. Ва хуа шахру сабри, сабырлык ае. Сабырлык ае. Иртә белән торып кара әле сәхәргә. Сәгать 2-дә, икенче яртыда. Башка вакытны әле 8-дә дә уянмыйбыз, ә монда будильникны куябыз да кілт итеп уянабыз. Бәлки кемдер әле сәхәргә хәтлек ятмыйдыр. Бүген бер кардәшем килде дә әйтә, хәзрәт, ди, мин ди сәгатьне куясы идем, анда фәлән хәтлеккә. Әзрәк кенә күбрәк бордым да, айфонда беләсез бит инде, 0 урынына 59 булды да, мин рәхәтләнеп йоклаганмын. Карамыйм да, сәхәр ашыйм, карасам, вакыт җиткән. Бу инде сәхәрне ашый башлаган. Аннан соң белгәч кинәт кенә туктаткан да, минем уразам уразаммы? Уразаң ураза. Пәйгамбәребезнең бер хадисе бар. Пәйгамбәребез әйтә, бәндә әгәр дә онытылып ашаса, туйганчы ашаса да, онытылып, бу Аллаһның кунагы булган була. Карагыз исламны. Туйганчы ашасаң да онытылып, аннан соң авызың чайкадың да, тәүбә кылдың да, туктаттың. Уразаң ураза. Әгәр дә белә торып, знаючи, белә торып бер генә тамчы су эчсәң дә, бер генә семечка капсаң да, аның өчен аның фидиясе бар, түләргә кирәк штрафын. Шуның өчен исламда тую туймау түгел, ашау ашамау түгел. Аллаһыга кирәкми безнең ашавыбыз, ашамавыбыз. Аллаһыга кирәк, ләгалләкум таттакун, шаять ки сез Аллаһыга якын булырсыз, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булырсыз ди. Ә менә бу якынлыгыбызны, тәкъвалыгыбызны уразада күрсәтеп була. Кем дә кем бай кеше әйтә, мин бирәм садака, мин бирәм фидия, мин бирәм зәкят. Потому акчасы бар, шуның өчен бирә. Намазга булса да әле бәлки намазга киләдер. Дусты белән, күршесе белән намазга киләдер, тарихны укыйдыр. Әмма ләкин ураза ул бу зәкят та түгел, сәдака да түгел, бу намаз да түгел, корбан да түгел. Моны беркем дә күрми. Аллаһ Тәгалә хадис куддусында әйтә: "Әлә асауму ли ва ана аҗзу бихи". Белегез, бәндәләр, Рамазан аенда ураза тоткан кешегә мин үзем лично, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, мин үзем әҗерен бирермен. Хисаплап түгел, 10 мы, 70 мы, 700 мы дими, ли ва ана аҗри бихи. Мин аҗзи бихи, мин аңар үзем хисапсыз бирермен әҗеремне, диде. Шуның өчен уразада, менә монда утырабыз без йөз ничә кеше. Бәлки арабызда кемдер ураза түгелдер. Аны бит әйтеп булмый, уразамы син, ураза түгелме? Кемдер авыру, кемдер мусафир, кемдер анда сахар белән авырта. Әйе. Ләкин ул, субханалла, ураза булмаса да ифтар итәсе килә. Не от того, что анда плов пешергәннәр. Менә шушы ураза тоткан кешеләр белән бергә булып, анда вәгазь ишетеп, аларның нурлы йөзләрен күреп, алар белән иманнарын артып, алар белән бергә намазга басу, аның өчен ураза булмаса да әҗер савап була. Шуның өчен ураза бу яшерен гамәл. Скрытное деяние. Әйе, шуның өчен Аллаһ Тәгалә аңар әҗерен, савабын хисапсыз бирә. Ва хуа шахрул мувасати. Бу тынычландыра торган һәм дә бер-беребезне тынычландыра торган, бәндә рәхәтлек таба торган ай. Әллә нинди эчәбез дарулар, үзебезне тынычландырыр өчен, нитер өчен, успокоительныйларны эчәбез. Җәмәгать, менә шушы ураза, сәхәр, ачтыру, соңыннан ачтырганнан соң беренче хөрмә су кабып, и Раббым кабул ит дип әйтү, шушы ләззәттән дә, шушы мгновениеләрдән дә рәхәтлерәк ләззәт юк. Теге остановись мгновение, ты прекрасна дигән шикелле, менә шушы мгновениедә, аннан алдым бер 5 минут, бер нәрсә сөйләшмичә, кояш баер алдыннан, бөтен әйбереңне куеп, и Раббым дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың, ялмыйсың. И Раббым, тоттым уразаны. 16-шар, 15-шәр сәгать ураза тоттым. Инде мин уразаны тоттым, инде хәзер син миңа бир, балаларыма тәүфик бир, хатыныма тәүфик бир, үземә сәламәтлек бир, иман ихласымны арттыр. Әйе, сорагыз нәрсә телисез менә шушы вакытта. Чөнки Аллаһ Тәгалә безнең сораганнарыбызны беркайчан да кире кайтармый, бигрәк тә Рамазан аенда. Ман фаттара фихи саиман кана магфиратан ли зунубихи ва гиткун ракабат минан нар. Кем дә кем ураза аенда авыз ачтырса, ифтар кылдырса, бөтенебез дә мәчеттә йөзәр кешене, иллешәр кешене чакыра алмыйбыз. Үзебезгә дә әле җитми кайберләребезгә ризык. Өебезгә җибәрәсе килә, менә монда килгән үзбәкләр, таҗиклар, кыргызлар өйләренә, өйләренә дә җибәрәсе килә. Әйе. Ләкин шунда бер генә кешене булса да, бер йотым сөт беләнме, бер ипи беләнме, анда бер тәлинкә ризык аш беләнме, икенче бер хәдистә бер йотым сөт беләнме авыз ачтырсаң, шушы авыз ачкан кешенең әҗере безгә була, Аллаһ Тәгалә аннан киметмичә. Субханаллаһ. Бу ризыкның кадерен белә торган ай. Ризыкның да иң тәмле ризык нәрсә икән? Ризыкның да иң тәмле ризыгы салкын су икән. Карагыз, ул хәдистә дә бар. Иң яхшы ризык, иң затлы ризык нәрсә? Салкын чиста су. Шушы салкын чиста су булмаса, башка ризыгыбыз да чиста булмый. Әлхәмдүлилләһ, бездә бит ризык, шушы ризык су күп. Ана Африкаларда, башка илләрдә алай бер юк. Нинди бәхетле кешеләр без, ризыгыбыз бар, чиста салкын суыбыз бар, тынычлыгыбыз бар, иминлегебез бар, сәламәтлегебез бар. И шулай булып та ураза тотмасаң, ничек кайтырбыз Аллаһ каршына? Пәйгамбәребез минбәргә менгән вакытта нәрсә ди? Амин ди. Сахабәләр әйтәләр, нәрсәгә амин дип әйткән иде? Пәйгамбәребез борыла да әйтә, миңа ди, фәрештә килде, фәрештә әйтте ди, әйе, үкенеч булсын, горе тому. Үкенеч булсын шул кешегә, Рамазан ае килеп тә, үтеп китеп тә, ул кешенең гөнаһлары ярлыканмаса. Горе тому, пришел Рамазан, и у него не простились грехи. Менә шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, бу ай үтә дә китә. Һәрбер киләчәк нәрсә якын. Әйе, инде бер атна үтте. Әүвәләһу рахматун. Беренче 10 көне рәхмәт көне. Ничек тотырбыз икән дип торабыз, менә әлхәмдүлилләһ тоттык. Икенче 10 көне мәгъфиратун, гөнаһлардан паклану, паклану 10 көне, актык 10 көне. Күпме генә армыйм дисәң дә, күпме генә миңа җиңел дисәң дә, барыбер авырлыгы бар, барыбер мәшәкате бар, барыбер авызларыбыз кибә, барыбер башларыбыз әйләнә. Актык 10 көне бу мәгъфиратун, бу җәһәннәм утыннан, җәһәннәм утыннан котылу. Моннан да артыграк нинди шатлык бар, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһ субхана ва тааля һәрберебезгә дә ишеткәннәребез белән гамәл кылырга насыйп әйләсен. Бер хадис җибәрделәр, шуны бүген ниттем дә әйтмичә булдыра алмыйм, чөнки үземдә дә калсын әзерәк. Ул шуның белән аннан соң вәгаземне тамамлыйм. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أتاني جبريل فقال: يا محمد، ربك يقرأ عليك السلام ويقول: أن من عبادي من لا يصلح إيمانه إلا بالغنى. Әйтеп тормыйм гарәпчәсен, аның татарчасын гына әйтәм, әзрәк русчасын да әйтермен. Әйе, Әбу Бәкр разияллаһу анһудан риваят, Гомәр разияллаһу анһудан риваят кылына. Пәйгамбәребез әйтә, Җәбраил килде дә миңа әйтте ди. Бар хадисләр, бар Коръән аятлары, бар хадисы куддусилар. Менә шушы Аллаһ субхана ва тааля әйткән, пәйгамбәребезгә әйткән Коръәндә булмаган сүзләр хадисы куддусилар. Фәрештәләр әйткәннәр ул пәйгамбәребезнең хадисләре. Я Мухаммад, Аллаһ Тааля сиңа сәлам тапшыра. Һәм нәрсә ди? Аллаһ Тааля бәндәнең кемнең кайсы бер бәндәнең иманын байлык белән сыный. Сынамый, байлык белән иманын бирә. Әгәр дә аңар фәкыйрьлек биргән булса, аның иманы зәгыйф булыр иде. Кайбер кешегә Аллаһ Тааля фәкыйрьлек бирә. Әгәр дә байлык биргән булса, аның иманы зәгыйф булыр иде. Всевышнему, только Всевышнему известно. Кому-то Всевышний дает богатство, если он дал бы ему бедность, то он не был бы таким богобоязненным. А он из своего богатства отдает закят, помогает им неимущим. Кому-то Аллах дает бедность, если бы он дал бы ему богатство, то тот человек не выдержал бы этого богатства и не был бы богобоязненным. Шуның өчен аптырарга түгел, җәмәгать, нигә миңа бирмәгән икән, нигә фәлән кешегә биргән икән? Без күтәрә алабызмы, юкмы ул байлыкны? Бай булсак, сәламәт булсак, әйе, Аллаһны онытуга бер сәбәп булмасмы, юкмы? Ә фәкыйрь булганда, нормально гына, таман гына килгәндә, бәндәне Аллаһны искә алабыз да, гыйбадәт кылабыз, әз булса да шөкрана кылабыз. Ә кайбер кеше байлыкны күтәрә ала, шуның өчен Аллаһ Тәгалә аңа байлык та бирә, юмартлык та бирә. Юмартлык ни дигән нәрсә? Щедрость, белегез. Ва мин гыйбади ман юслиху иманаху илля биссакам, валау ассахаху лакафар. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә бирә авырлыкны, авыруны, болезнь. Әгәр дә ул кешегә Аллаһ Тәгалә бик каты сәламәтлек бирсә иде, ул Аллаһны онытыр иде. Гаҗәп. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә бирә сәламәтлек. Әгәр дә аңар авырлык кына бирсә, авыру гына, болезнь гына биргән булса, ул Аллаһны онытыр иде. Бу бер философский хадис, моны аңлау бәлки кемгәдер авырдыр. Әйе, ләкин белегез, менә бүгенге хәлебез безнең, әлхәмдүлилләһ. Байлык бирде икән Аллаһ Тәгалә, шушы байлыктан тиешле урыннарга сарыф иттек икән, әйе, Аллаһ Тәгалә нур өстенә нур безгә байлык та бирә һәм кылган әҗер өчен савап бирә. Фәкыйрь булдык икән, акчабыз җитми икән яки нормально гына җитәрлек бара икән, шуңар шөкрана кылыгыз, чөнки бездән дә фәкыйрьрәк бәндәләр бик күп. Аллаһ субхана ва тааляның Расулы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, адәм баласы эше гаҗәп диде. Адәм баласының эше гаҗәп. Әгәр дә бер байлык килсә, шатлык килсә, дәрәҗә килсә, мәртәбә килсә, ул әлхәмдүлилләһ дип әйтә дә, нишли? Әҗерле саваплы була. Әгәр дә бер хәерчелек килсә, авыру килсә, бәла килсә, шуңар шөкрана кыла да, әҗерле саваплы була. В любом положении мы можем найти благодать Всевышнего. Сәламәт булсак та, авыру булса да, ярлы булса да, бай булса да. Ләкин Рамазан ае, Рамазан ае бөтенебезне дә тигезли. Хаҗ вакытында, хаҗга барган вакытта ихрам киеп, бөтен әйберләребезне салабыз да, ике шушы покрывалны киябез дә, ничә көн тырнак та кисмибез, хушбуйлар да сөртмибез, хушбуйлы сабыннар белән дә жуынмыйбыз, тәмле исле шушы тешләрне дә чистартмыйбыз. И менә шушы бер атна шушы ихрамнарда җиргән кеше нинди кыяфәттә була? Дәрвиш кыяфәтендә була. Гарәфәт тавында басып торган вакытта бөтенесе дә бер, миллионермы, миллиардермы, фәкыйрьме, таксистмы, анда әллә нинди, әллә нинди начальник, Аллаһ Тәгалә тигезли бөтенебезне дә. Мәхшәрдә шикелле. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, кайбер вакытны, кайбер вакытны шушы фәкыйрьлек булса да, я шуңар сабыр итәргә кирәк, байлык булса шуңар шөкрана кылырга кирәк. Ә Рамазан ае шуның бер, бер дәресе. Аллаһ субхана ва тааля әле тагы да Кадер кичәсе турында, үзебезнең закят, закят турында, фитратлар турында, аннан соң ураза тота алмаган кешеләрнең фидияләре турында тагы да сөйләрбез. Ул инде киләче, киләсе җомгаларда. Рәхмәт барыгызда, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен ишеткәннәребезгә гамәл кылырга. Аллаһ субхана ва тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп әйләсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһал гаффара ли ва лакум ва лисаирил джамаатил муслимин аль хадирин аҗмагин. Иннаху хувал гафурur рахим, аль джавадул карим, самиуд дуа.